Хайырлы кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Юл газабы, гүр газабы булмасын. Мөслим Октябрь юлында ремонт башланды. Техникаң булса түзек, эшеңә килмәс өзек. Туган якта техника ремонты төгәлләнде. Білімлі өлмәс, білімсіз күн көрмәс. Бірдәм дәүләт имтиханы тау артында түгел, ошық ишекләр көне зор сынауға әзірлей. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Юл газабы, гүр газабы булмасын дисәң, аларны вакытында карап, ремонтлап тору мөһим. Мөслимдә быел да күләмле ремонт эшләре көтелә. Юл ремонты бу атнада Октябрь авылы юлында башланып китте. Мөслим Октябрь юлында ремонт эше башланып китте. Халык телендә бу юл участогы М7 Иске Айман Октябрь юлы дип йөртелә. Октябрь белән Үрәзмәт авылларын тоташтыручы күпергә дә яңа сулыш өреләчәк. Быелғы төзелеш сезонын башлап җибәрдек менә Октябрь авылында күпер ремонты белән. Быел бик күп эшләр көтелә Мөслим районында. Күргәнемчә, Үрәзмәт белән Октябрь юлын тоташтырасы бар. Монда алыштырылачак күпер. Яңа юл өстеге салыначак. Кыш көнне тау киселде. Зим полотнасы әзер. Бу юлны Үрәзмәт белән Октябрьне без тоташтырырга тиеш асфальт белән. Машиналар жүрмәсә, не инде? Җиңелрәк эшләргә. Теге мишәйтмиләр, булай узып никергә, әгәр дә алай булса, тизрәк тә бетәргә может. Ремонтчы барлыгы 7 километр арада башкарыла. Әлеге участокның 3 километры узган ел ремонтланды. Әлеге юл җирлегебездә эшләп килүче Август агрофермасы өчен аеруча кирәк һәм мөһим юл булып тора. Агроферманың фермасы да нәкъ шушы юлның тау башында урнашкан. Бөтен хәрәкәт шул яктан килә. Ремонтны башкаручы оешма егетләре әлеге мөһим эшне быелдан калдырырга ярамый дип белдерде. Старые основания изношенные, требуют ремонта. Дальнейшей эксплуатации не подлежит. Сейчас в настоящее время снимаем демонтаж, производим демонтаж старого основания, будем менять на новое. Biz arada bir ayda biz ana işlep gitirge şandırabız indi. Bir ay içinde. Bir ay içinde. Şu bunda başta основаниесин bütün demontaj işleri başkarıla. Ondan sonra betondan salabız. İdraляция, asfalt. Апрель-май орталарында уже жолны җибәргәтез. Октябрь авылындагы асфальт өстелек ремонттан соң Үрәзмәт авылына барып тоташачак. Ремонт чорында халыктан сабырлык сорала. Мөслим күперен ремонтлаган чордагы кебек ремонт вакытында техникалар урау юлдан хәрәкәт итәчәк. Тагын көтелгән эшләр Мөслим күпереннән Үрәшбаш авылына хәтлек асфальт түшәләргә әзерләргә тиеш шивизен быел. И Шуганка авылы карайындан 5 километр 300 метр асфальт туры әзерлибез. Шул Октябрь бу якка йөрүчеләргә әйтәс килә инде, юл ябык булачак күпмедер вакыт. Әйләнгеч юллар салу бик авыр. Монда рельефка нитеп инде тирән чокырлар, шуңа үтеп булмый. Күпмедер вакыт юл ябылып торачак инде. Шуңа игътибарлы булыгыз. Мөслим Октябрь юлы рәсми төстә 25 марттан ябылды. 31 марттан исә ремонт эшләре башланып китте. Юл ремонтына кымычауламасын һәм юл күреме капланмасын өчен юл өстендәге тавынның 3 метрдан артык өлеше киселгән. Юл салу таләпләренә туры китереп, һәр нәрсә җитди контроль аша уза. Күпер ремонтын һәм асфальт түшәү өчен юлчылар кыска срокларда төгәлләргә ниятлиләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Язга аяк басу белән механизаторлар басу кырларга ашыга. Сабан тавышын сагынып көтеп алган уңган кыр эшчеләренең хезмәтенә тиздән тургай моңнары да кушылыр. Туганьяк агрофермасында техника ремонты төгәлләнеп бетте. Язгы чәчүгә кирип китәчәк техникалар әзерлек сызыгына куелган. Агрофермада аграр секторны үстерү юнәлешендәге мәсьәләләр һәр вакыт үз югалыгында шишелеп килә. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Туганьяк агрофермасында язгы чәчүне түземсезләнеп көтәләр. Ник дигәндә техникалар әзерлек сызыгына куелган, барлык мәсьәләләр дә шишелеш тапкан. Чәчүлек орлыгы ашлама белән тәэмин ителештә дә проблема юк. Язгы чәчү башыннан җегетләр яңа техника белән дә чыга, моңынча кулланышта булган техника белән дә технологияларны әзгенә үзгәртәбез, яңалыклар кертәбез, сыек ашламаларга таба атлау бара бит инде тоже. Анарга да тагын өстәмә дополнительный техникалар алынды. Шуңа күрә инде алла бирсә, погодалар әйбәт кенә булса, тагы елгыны алган уңыштан да югарырак уңыш көтәбез.
Агрофирмада яңа сезонга 106 миллион сумга техника яңартылган. Amazon маркадагы 2 шешу комплексы, пресслап җыйгыч, телескопик төягеч, үзйөрешле агу сибу комплексы, 260 от көчле трактор кайткан. Моңа өстәп агрофирманың 4 хезмәткәренә автомобильләр тапшырылган. Бер урында тормыйбыз һәр вакытта. Туган як шуның белән ул аерылып тора инде. Менә 2 ел элек инде киндер культурасын керткән идек. Былтыр инде без керттек газонный трава, райграсс культурасын. Быел инде тагын планлаштырабыз. Шул мелкосемянный культуралар дип әйтәбез инде. Теге кыйбатлырак культуралар тагын люцерна урлаган. Алла бирсә менә үзебездә җитештереп сатырга планлаштырабыз. Быел инде фацелия чәчәргә планлаштырабыз. Шушы көннәрдә аграрийлар уҗым тукландыруга кирип китәчәк. Уҗым культуралары агрофирманың 3500 гектар мәйданын алып тора. Бүген көндә тәэсир итүче матдәдә исәпләгәндә һәр гектарга 40 килограмм күләмендә ошлама тупланган. План әлеге күрсәткечне 95 килограммга җиткерү. Тәэмин ителеш 100% көндәлек кайтып тора ди эшчеләр. Агрофирмада орлыкларны язгы чәчүгә әзерләү, эшкәртү процессы да оештырылган төстә бара. Язгы чәчүгә әзерлек әйбәт бара. Ашламаларны ташып торабыз. Аллага шөкер. Вакытында кайтарып барабыз инде. Ел моторга ашап тора. Чәчүләрне әйбәтләп җиңеп чыгып булса. Хәзер вакытта погрузчикта эшлим. Аннан соң инде язгы эшләр башлангачтан, басу эшләре башлангачтан агу аппаратына утырам инде. Яңа агрегат кайта. Яңа агрегатлар булай да кайтып кына тора. Акчасын вакытында, зарплатасын вакытында түләп баралар. Бүгенге көндә семьяларны агулау эше бара. Чәчү орлыклары җитәрлек, уңышлы, әйбәт еллар булсын ие. Агрофирма җитәкчелеге быел яңа төр культура буларак агрофирма басуларында фацелия һәм люцерна чәчәргә планлаштыра. Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты белән берлектә язгы бодайның яңа сортын чыгару өстендә дә эш дәвам итә. Язгы культураларның адаптив, стресска чыдан сортларын булдыру һәм тиз арада үрчетү белән шөгыльләнүче агрофирма яңалыкка 100 тотып эшли. Шоллы икмәге җәмгыятендә җитештерелүче икмәк булк эшләнмәләре, камыр ризыкларына кирәк булган 25 000 тонна бодай тулаем туганьяк агрофирмасы басуларында үстерелә. Икмәк табыннарга барып җитсен өчен озак юл үтә. Әлеге юлның һәр участогы тырыш хезмәт белән бәяләнә. Агрофирманың һәр хезмәткәре шушы бәрәкәтле табынга үзенең өлешен кертә. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Язгы боз кеше гомере өчен зур куркыныч тудыра дип кисәтә белгечләр. Бозның калынлыгы һәркемдә шик уятырга тиеш. Укучыларның язгы каникуллары чорында бу мәсьәлә аеруча актуаль булып кала. Яз җитү белән сулыкларда боз тиз үзгәрә һәм куркынычка әйләнә. Күп кенә балыкчылар боз калынлыгы кимүен исәпкә алмый. Әмма язгы боз астан өскә таба эри. Шуңа күрә ул тышкы яктан нык булып күренсә дә, эчке яктан какшаган булырга мөмкин. Балаларга әйтәсем килә иде. Бозда уйнамаска, басмаска, ата-аналарга балаларга аңлатсыннар иде. Бозда боз өстендә йөрмәскә, елгага кермәскә. Агымлы елгаларда хәл катлаулы булырга мөмкин дип кисәтә Татарстан Республикасының гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре. Акмәллә елгаларында боз өстенә су чыккан инде. Халыкның иминлеген кайгыртып елга һәм сулыклар янында рейдларда оештырыла. Алар барышында халыкка куркынычсызлык кагыйдәләре искәртелә. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Районның дай хезмәткәрләре масса күләм мәгълүмат чаралары белән берлектә даими рейдларга чыга. Тоннель, игътибар балалар профилактик чаралары шундыйлар рәтендә. Бу атнада безнең иҗат төркеме язгы каникуллар операциясендә катнашты. Юлларда мототранспорт чараларында йөрүче үсмерләр күренә башлады. Әтиәниләр үзләре гаепле, башкаларны кыйрый дип баласына скутер, мотоцикл яисә питбайк алып бирә. Бу транспорт чаралары уенчык түгел икәнен берәү дә онытмасын иде. Шушы атнада рейд үткәрдек һәм 3 баланы мотай белән эләктереп алып кайттык. Баланың әтиәниләренә 30 мең күләмендә штраф салынды. Мотайлары алынды һәм алып кайтып куелды. Үзләренә 535 меңчә беркетмәләр төзелде һәм бу баланың эшләре кызында каралачак инде. Шуңа да баланың мотоциклларны бу куркыныч үлем уенчына биргәнче әтиәниләр уйласыннар идерәк. Узган атнада тиешле документсыз мопед, мотоцикл, скутерда йөргән мәктәп укучылары тоткарланган һәм әтиәниләренә административ беркетмәләр төзелгән. Кайбышта әтиәнисе 14 яшьлек балаларына мотор алып бирәләр һәм абыйсыдан шәп итеп, бу балалар авыр тәнҗәрә хаталар. Моның өчен прокуратура шушы
балаларның әти-әниләренә %51 шас һәм 2 буенча угылыныш җинияте кузгатылды. Бала-чага сораган һәрбер уенчыкны, шушы үлем уенчыкларын алып бирмәскә иде. Бала-чагаларның сәламәтлеге дә һәм алдагы тормышлары шушы әти-әниләрнең үзләренең кулларында инде. Юллардагы иминлек мәсьәләсе һәрвакыт зур игътибар сорый. Да инспекторлары әти-әниләргә яктылык кайтаручы элементларны да булдырырга куша. Тәүлекнең караңгы вакытында каршыга килүче җәяүлене обайлап бетереп булмый. Яктылык кайтаручы элементлар балаларның киемнәрендә генә түгел, сумка, портфельләрендә дә булырга тиеш. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. 11 сыйныф укучылары һәм әти-әниләре өчен Мөслим лицейында имтиханнарны кабул итү пунктында ачык ишекләр көне узды. Имтиханнар алдыннан үткәрелүче бу чара елдан-ел зуррак масштаб ала. Балаларның сынау вакытында ниләр кичерүен аңларга тырышкан әти-әниләр мондый чаралардан читтә калмый. Очрашуның беренче өлеше лицейның актлар залында узды. Координаторлар әти-әниләрне бердәм дәүләт имтиханы тапшыру тәртибе белән таныштырды. Беренче чиратта әти-әниләргә имтихан бирү процессын иштен күз алларга мөмкинлек бирә. Видеонаблюдениелар кушылды. Менә без аларга бүген штабта базадан күрсәтәбез инде, аудиторияларда ничек итеп балаларның утырганы һәм анда бөтен әйбердә күренеп торганы. То есть, русча әйтеп әйтсәк инде, возможности списать нет. Сынауга килгән көндәге кебек әти-әниләр металл эзләүче кыса аша узды. Мәктәп партлары артында утырып, биремнәр, контроль, үлчәү материаллары белән танышты. Аларны ким дип йөртәләр? Ким һәр бала өчен индивидуаль биремнәр җыелмасын тәшкил итә. Быел 11 сыйныфны минем кызым бетерә. Бик җитди имтиханнарга әзерләнәбез. Бер ел торабыз. Ләкин менә андый ачык ишекләр көне безгә ниндидер тынычлык бирә. Алар имтиханда кичерешләрне без аша үткәрәбез. Барлык укучыларга да уңышлар, имтиханнары яхшы гына булсын. Дөрес итеп әзерләнеп, дөрес итеп настрой булса, вакытта ярдәм итә алабызса, яхшы гына биреп чыгыла дип уйлыйм экзаменнан. Иң беренче баланың үзенең теләге була тиеш һәм әти-әнинең инде поддержкасы була тиеш. Әти-әни һәр вакытта да үз баласын дөрес направление берсә, юнәлеш берсә, бала инде бер шиксез үтәр дип уйлыйм. Без инде бу процедураны икенче тапкыр узабыз, чөнки безнең өлкән улыбыз имтиханнарны яхшы итеп биреп, шунда үз теләгән профессиясын алды. Хәзер инде менә икенче улыбыз әзерләнә, тырыша, хыяллары зурдан, без инде ничек тә ярдәм итәргә тырышабыз инде. Әти-әниләрне мәктәп тормышына якынайту максатыннан гына түгел, укыту эшләре системасы, статистик мәгълүматлар белән таныштыру уңаеннан да мондый чаралар үткәрү ике як өчен дә файдалы булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Яшьләр һәм балалар милли проекты райондашларыбызга яңа мөмкинлекләр ача. Әлеге проект ярдәмендә бик күп башлангычлар тормышка ашырыла һәм үсеп килүче буын өчен яңа мөмкинлекләр ачыла. Мөслим политехника техникумында замана белән бергә атлый. Бу уку елында техникумда 200 дә укучы белем ала. Алдагы уку елында 52 укучы автомобильләргә хезмәт күрсәтү мастеры һөнәрен үзләштергән. Авыл хуҗалыгы машиналарын ремонтлау һәм эксплуатацияләү, повар-кондитер эше белгечләре алып чыккан. Егетләр, кызлар бик теләп укыйлар, абыйлары, мастерлар бу профессияларны аларга төпләп укыталар. Булачакта инде техник-механик, повар-кондитер, сварщик, Б категориясе машина йөртү таныклыгы, С категориясе машина йөртү таныклыклары алачаклар. Шуятта тракторист, машинист таныклыгы алачаклар. Техникум укучыларны 9 сыйныфтан соң кабул итә. Егет-кызларны инде эшле дип тә әйтергә буладыр. Бик күп егетләр практик узган оешма предприятиеларда алга таба эшкә урнашачак. Агромастер җитештерү җәмгыяте Август Мөслим агрофирмалары укучыларны үзләренә эшкә көтеп кала. Вот эта профессия, сейчас пришли учиться к нам ребята с эксплуатацией, они 4-годичники. В дальнейшем это, в принципе, у них вторая, третья даже профессия получается. Они получают права водителей, трактористов, и они как техники идут. Еще плюс к тому, что сварка. В дальнейшем это у них диапазон выбора профессий в дальнейшем
больше становится. Они могут уже потом работать именно в сварочных технологиях. Я выбрал эту профессию, потому что она мне нравится, и хочу дальше развиваться в этой профессии. Я сам с Метелинского района, деревни Чапаева. Учусь, тут первый год. Мен бұл хунарны алдым, чөнки ничек әйтергә, ул күп оплачиваемый эш. Хәзерге заманда сварщиклар ул бик кирәк, чөнки күп әйберне хәзер ни Россия, ниләр алып бетерде, сварщик профессия ул востребованный калырга тиеш. Мәти миңа 8нче класста сварка тоттырып куйды да, мен опытсыз, нисез, нәмәдер инде эшләп бирдем анда. Укучылар уку процессында булган практикада зур кызыксыну белән шөгыльләнә. Үз сәләтләрен үстерәләр һәм алар алдында яңа мөмкинлекләр дә ачыла. Кызлар производственный практикага киткәнче учебный практиканы ябыр өчен бүген имтихан бирәләр. Имтиханда без төрле ризыклар пешерәбез. Алар үзләре сайлыйлар. Башта без аны пешереп өйрәнәбез. Яңадан соң аны алар пешерәләр һәм инде табынга матур иттереп бирәләр. Бүгенге көндә 2нче курста безнең 9 укучы укый. Барсы да тырыш, тәмле итеп пешерә беләләр. Бу көннәрдә повар-кондитер төркемендә белем алучы укучылар практика тапшыра. Ризыкны тәмле итеп кенә түгел, матур итеп тә табынга бирү мөһим ди кызлар. Минем туганнар да шул поварга укып эшләп чыктылар. Минем апам шул повар технолог булып укыды да, һәм эшләде повар булып, шеф-повар булып. Мин шуны бәләкәй чактан бирле күреп үскәч инде миндә повар булып укыйсы килде инде. Я учусь на 2-м курсе по направлению поварского кондитерского дела. Я очень люблю готовить, потому что вот всегда дома готовлю. Поэтому решила учиться здесь. И пойду в будущем работать, наверное, по направлению. Milli проектларда катнашу өстәмә белем бирү системасын үстерүдә зур роль уйный. Техникум педагогларының төрле бәйге һәм конкурсларда катнашуы да әһәмиятле. Ел дәвамында производствога өйрәтү мастерлары үз проектларын гамәлгә ашырып килә. Бу инициативаларның төп максаты өстәмә белем бирүне заманча таләпләргә туры китереп үстерү. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Авыллардагы почта бүлекчәләре халык өчен бик кирәк. Вәрешбаш авылында почта бүлеген җитәкләүче Люба Шәйхетдинованың өлкәннәр дөньялыкка күпер дип атый. Любаны олысы да кешесе дә ярата һәм хөрмәт итә. Һәр йортта ул көтелгән кунак. Вәрешбаш почта бүлегендә Любаның хезмәт куюына 21 ел вакыт үтеп китсә дә, узган еллар аны яшәртә генә бара төсле. Бүген дә кызлар кебек җитез, һәр нәрсәгә өлгер ул. Шул кадәр безнең почта бүлекчәсе bütün eyverini alıp kayıtta, nik halk nerse sarı şunu uti bik eyvet gümmen alganda. Люба bir diyen bizim işinge, ayrıca ülkenler için. Poçtanın işinden kaynakat biz ayrıca üye getirip pensiyelerini vakitinde bire, gazetalarını vakitinde topşıra. Вәрешбаш авылында Люба 95 хуҗалыкка хезмәт күрсәтә. Бер үзе берничә кешенең эшен алып бара. Бүлекчәдә үзе генә эшләсә дә, газета, журналлар яздырырга да, пенсиялар һәм субсидиялар таратырга да, төрле түләүләр алырга, башка бик күп төрле хезмәтләр башкарырга җитешә. 2005 елда почтага кирдем инде, менә шуннан бирле эшлим. Үзем эшемне бик яратам инде. Әбиләрем, бабайларымны бик яратам, бик яратып киләләр миңа. Түләүләр түлиләр. Налог та алабыз әйме, утка, газга, телефонга, гәҗитләргә язам. Люба авыл халкы белән аңлашып эшли, үзе дә шушы җирлектә гомер иткәч, һәр кайсын якыннан белә. Авыл халкы вакытлы матбугат белән бик теләп һәм яратып танышып бара. Бер язылган кеше елда язылып килә. Элеккеге язылган кешеләр барыбер языла. Ну, хәзер кимеде инде, үлеп тә баралар бит инде, кеше кими авылда. Нормаль әле, алалар әле, эшлибез әле. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүйük Ватан сугышы афәтен күргән ветераннар инде арабызда калмады диярлек. Сугышчы балаларының да софлары сирәгәеп килә. Исәнсев Шишмә авылында гомер итүче Мөхәммәддин Камалов та бер гасырлык гомер сызыгына якынлаша. Сугыш башланганда Мөхәммәддин абыйга 7 яшьтә тулып өлгермәгән була. Күз алдына ул чырларны китерсәм, егылып китәрдәй булам. Ничекләр исән калганбыз да, ничекләр гомер җибен суза килгәнбез ди ветеран. Тумышы белән райондашыбыз Исәнсев авылы егете. Авылда беренче йорт безнеке иде. 40 хуҗалыклы авыл иде ул дип искә ала Мөхәммәддин абый. Уртаяк малай мен. Уртаяк менә колонга чыгып китә торган урам
орта аяқ деп атала. Колхозда ненде іш бар барсында шештік. Міне ішлеген кішілер бар умартада. Міне шундан qola келіп, мен де шулай ішләдім енді. Сугыштагы авыр чорларны кәлҗәмә, эшерек бәрәңге ашап үткәрдек. Ул да булмаса, оштан гына кырылып бетәсе идек. Бик күпләр кан чиреннән вафат булды. Ризык булмагач, бик яман булды дип балачагын искә төшерсә, күзенә яшь тула үзенең. Кәлҗәмә шудан бәрәңге, менә җирдә кала бетинне бәрәңге. Менә шуны кәлҗәмә дип атыйлар. Менә шуны җыеп ашайдырык инде. Igen çeşe tırganlar yende, igen bola tırganı, bolmay tırganı, türlü şey yende. Oşılık oldu indi, onu söylesi yok. Onun bilen kişi baytak kırıldı. Мөхәммәддин агага тиздән 93 яшь тула. Сугыш башланганда әнисе итәгендә калган 3 баланың бүген икесе исән саулар. Мөхәммәддин аганың сеңлесе 89 яшьлек Әнисе апа Актаныш районының Иске Ойман авылында гомер кичерә. Мөхәммәддин абый улы яшьтә булса да бүген дә аяк өстендә, якыннарына терәк булып яши. Гомер буе алдынгы механизатор, сатучы, умартачы булып эшләгән Мөхәммәддин абыйның хәтере дә яшь егетләрнеке кебек әле. Армиядан кайткач шушы авылда төпләнеп калып инде, өйләнеп, менә әткәй белән, әнкәй мәрхүмә инде безнең. Без 5 бала, иң кичкенәсе мин. Без инде әткәй янында, хәзер безнең тәрбиядә. Әткәй инде безгә бик кирәк. Сау сәламәт булып, бергәләп, тыныч тормышларда яшәргә ясын. Табигатны яратам. Гомумән авылны яратканга күрә, шушында яшәп ятабыз инде. Биләр гаҗәпләнә инде, ничек Казаннан кайтып, шушында яшисең дип, табигатын яратам. Хәзер бит инде бөтен мөмкинлекләр дә бар, шәһәрнекеннән кулайрак дип күрәм. Шушында балалар үстердек, шулай итеп яшәп ятабыз. Мөхәммәддин абый улы Илсур белән килене Илмира тәрбиясендә гомер кичерә. Илмира Казан кызы булса да авыл тормышын үз итеп, биредә үз бәхетен тапкан. Хәләле Илсур белән бер малай үстергәннәр. Үрәзмәт авылында кибет тоталар. Ихата тутырып, мал-туар үстерәләр. Бакча сөрергә, кор чистартырга кешегә ялынып тормыйлар. Кирәкле техникаларны булдырып, авыл тормышыннан тәм табып яши Камаловлар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим гимназиясы базасында ожаган хәрби спорт уеннары үткәрелде. Бәйгенең төп максаты укучыларга патриотик тәрбия бирү. Ожаган Бөтен Россия хәрби патриотик уенның муниципаль этабында Тотбулер, Кубек, Михайловка, Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәпләре, гимназия һәм лицей командалары катнашты. Ожаган уенында 16 команда составында 100дән артык укучы катнашты. Бәйгедә катнашучылар спорт ярышлары, викториналар, төрле сынауларны үтәргә тиеш иде. Иң көчлеләрне билгеләү өчен командаларга берничә төрле сынау үтәргә туры килде. Красив строю, силём баю исемле этапта командалар стройда йөрү күнекмәләрен күрсәтте. 16 команда катнаша. Урта мәктәпләрдән 3 звено, кичкенәләр звеносы, урта звено, зурлар звеносы, һәм инде ярыш төрләре бик күп көч һәм белем сорый торган. Шуңа инде әлеге уеннар ишрак кирәк. Әлеге хәрби патриотик уеннар балаларны тәрбияләүдә бик мөһим роль уйный. Физик яктан ныгыту өчен бик тә мөһим. Ватан тарихынан сәхифәләр бәйгесендә укучылар Россия тарихын ни дәрәҗәдә белүләрен тест ярдәмендә ачыкладылар. Без инде һәр чарада актив катнашабыз. Мәктәбебез белән спорт чарасы булсынмы, сәнгать өлкәсендә булсынмы. Әлбәттә инде бу чарада да без мәктәбебез белән катнашабыз. Мы не первый год участвуем в военно-патриотической игре «Зорница», и я думаю, что это в первую очередь воспитывает патриотическое воспитание нашего будущего поколения. Мен илектем хәрби киемле кешеләргә гашык идем. Чөнки әтием бит инде сугышта булган. Әтиемнең җан дусты Иван да дибез бит инде полковник булып ел саен кайта торган. Мин аның төз гәүдәләренә, хәрби киемнәренә гашык булып үскән кыз буларак, мин менә хәзер дә гашык булып хәрби киемле кешене күрсәм, балам улы кешеме, мин сокланам. Бу патриотик тәрбия бирә балаларга. Мин үзем муслимнән 9 классыннан бу мәктәптән бу уеннарда беренче тапкыр катнашмыйм. Монда шул рәхәтлеге атырга, строевой, өйрәнеп каласың. Монда уеннар патриотик тәрбия бирә, бик кирәктер инде.
Ярыш нәтиҗәләре буенча башлангыч звенода Мөслим гимназиясе җиңүче булды. Урта һәм өлкән звеноларда Мөслим лицейы беренче урынга чыкты. Команда зачетында җиңүчеләр һәм призерлар Мәгариф идарәсе һәм ГТО ТЭС үзәгенең мактау грамоталары, медальләре белән бүләкләнде. Мондый чараларда алган күнекмәләр киләчәктә, бигрәк тә армиядә хезмәт иткәндә егетләребезгә бик кирәк булачак. Бәйге кысаларында укучылар ГТО нормативларын да тапшырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасы буенча социаль фонд бүлеге хезмәткәрләре арасында спартакиаданың зона этабы узды. Социаль өлкә хезмәткәрләре бәйгесенең тантаналы ачылуында район җитәкчелеге дә катнашты. Төрле районнардан килгән социаль фонд хезмәткәрләрен район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов сәламләп, барысына да уңышлар теләде. Спартакиада хезмәткәрләренең сәламәт яшәү рәвешен кайгырта, яхшы кәеф һәм энергия бирә ди чараны оештыручылар. Бу көнне районның яшьлек спорт комплексында социаль фондның 9 районнан килгән вәкилләр үзара егәрлектә көч сынашты. Сегодня в нашем районе мы принимаем спартакиаду зональную, которая называется «Восточная конференция». Принимаем гостей из 9 районов. Очень надеемся, что соревнования пройдут очень хорошо, весело и дружно. Безнең бу чаралар бара 15 елдан артык инде. Пенсионный фонд булганда да барадыр. Ковид вакытында туктап торды. 23 елдан яңадан башлап җибәрдек. Мөслим җирлегендә беренче тапкыр үтә. 5 төр спорт чарасы. Спортчылар эш дисциплинада иң рәтенә омтылды. Волейбол, бадминтон, өстәл теннисы, йөзү уеннарында үзләренең егәрлекләрен ачыклады. Һәр уен киеренке һәм мавыктыргыч булды. Ә җанатарлар исә үз командаларына көч биреп торды. Мы из города Набережные Челны приехали первый раз на эту большую спартакиаду. Вот. Желаю всем участникам играть, выигрывать и, главное, без травм. Тут главное, как говорится, не победа, а участие. Эштән аерылып, без генә эштән чыгып, үзебезнең эшләгән кабинетлардан чыгып, ниндидер шөгыль белән шөгыльләнергә, спорт чараларында катнашырга бу бик зур мөмкинлек дип уйлыйм мин. Шул ук вакытта Мөслимгә килүебез өчен бик шат. Безнең республикабызның иң матур районнарының берсе. Социаль фонд хезмәткәрләре арасында мондый төр бәйгеләр елда үткәрелеп килә. Быелгы спартакиада Татарстанда хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елына багышланган иде. Спорт рухы һәм онытылмас мизгелләр белән бәйле яңа очрашулар алга таба башка районнарда да дәвам итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мен Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашып торам. Исән-имин булыгыз. Ел көннәрегез күңелле һәм файдалы үтсен.